Сәлем барыгызга да. Урамга чыгыгыз, дуслар. Яуды җепшек, ап-ак кар, тәгәрәтеп йомшак карны. Әвәлик кар бабайны. Мин урамда Асылкай белән очраштым. Без кар бабай ясарга булдык әле. Дуслар, сәлем. Кар суынды йомшак, бик шәп ябыша. Мин әйләндергән саен, кардан ясаган түгәрәк зурая һәм авырая. Менә көч кая кирәк икән? Ох, ничек шәп була. Рамай, өйдән кишерне алып чык әле. Асылкай, нәрсә, ашыйсың киләме әллә? Юк, кишердән кар бабайның борынын ясарбыз. Хәзер алайса, алып чыгып бирәм. Ардым. Менә, дусларым, кар бабайның бер өлеше әзер дә. Дуслар, менә нинди матур кар бабай килеп чыкты. Рамай, кишернең очын тешләп алыйм әле. Бигрәк тәмле күренә. Син аны юып алып чыктыңмы? Бу кишергә тимә инде, Асылкай. Хәзер мин сиңа икенчесен юып алып чыгып бирәм. Ярар. Тагын бер кар бабайны ясап куйдык әле. Мин аны кулыңа себерке тоттырдым. Бүген кар күп яуды. Син, кар бабай, урамны ялт иттереп себереп куй әле, яме? Дуслар, сез дә карлар эреп беткәнче саф һавада рәхәтләнеп уйнап калыгыз. Кар бабайлар ясап та карадык ичмасам диярлек булсын. Әйеме, Асылкай? Әйе, Рамай. Кушыгыз.